Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Социаль челтәрләрдә ни сәбәпле менә бу төркемне ачып җибәрергә булдыгыз? Менә шул социаль челтәрләрдә төрле әңгәмә вакытында бик кызыклы фикерләр яңгырый. Yani bu ничек булай икән, теге ничек булай икән, бик кешеләр төрле бәхәсләргә кирип китәләр. Әмма ләкин ул ничектер аны табу уңайсыз. Yani ВКонтакте хэштеглар эшләсә, Фейсбукта хэштеглар бик яхшы эшләми. Шуңа күрә инде менә бу фикерләр югалмасын дип, мин ничектер шул килеп чыккан катлаулы мәсьәләләр, yani терминнар тәрҗемәләренең вариантларын югалмасын дип, мен шул татарча ничек дигән төркем булдырдым. Әлбәттә инде мин моның белән махсус шөгыльләнмим. Шул эш арасында вакыт булганда нидер мен шул кызык мәсьәлә килеп чыкканда куеп барам. Әмма ләкин шуны да истә торырга кирәк, бүгенге көндә менә бу терминнар мәсьәләсендә нидер бер площадка юк. Илгәр вакытта әгәр дә нидер менә бастырылган сүзлекләр булса, шуннан кешеләр карый алалар. Бүгенге көндә күбесе журналистлар инде бигрәк тә алар интернеттан чыкмыйча гына эш итәләр, язалар. Шуңа күрә нидер электрон рәвештә нидер сүзлекләр яисә фикер алышу өчен нидер урын булырга тиеш. Менә мәсәлән бүгенге көндә бүген сездә бу чара узды. Татар информның түгәрәк өстәлме дим, ничек дим инде лабораториям. Әмма ләкин анда яңгырган фикерләр ничек җиткерергә кешеләргә. Һәрбер кеше белергә тиеш. Менә шунда кирип, шундый нәтиҗәләр бар, шундый терминнар каралган, һәм инде аны куллана ала. Менә аның өчен менә шундый төркемнәр дә ярдәм итә алыр дип уйлыйм. Әмма ләкин бу төркем генә түгел, гомумән тел мәсьәләсенә килгәндә, бүгенге көндә миңа калса телгә бик игътибар бирелми. Yani безнең яшьләр арасында да, сәясәтчеләр арасында да милләтнең төрле проблемалары карала. Тарих та карала, анда иҗтимагый мөхит тә карала. Татар теленә багышланган ниндидер менә хәрәкәт юк. Миңа калса, хәзер мин башка темага кирип китәм. Менә бүгенге көндә татар шәһәрләшә бара. Yani авыл татарларының саны шәһәр татарларына караганда шактый әзәйде. Шуңа күрә татар телен авыл саклап кала дигән фикер минемчә искерә бара. Бүгенге көндә без татар телен саклап калырга телибез икән, шәһәр кысаларында татар телен саклап калырга кирәк. Инде менә бу шәһәр татарлары, гомумән татарларны алсак, аларны 3 төркемгә бүләргә була. Берсе мин аларны телле татарлар дип атыйм, ягъни инглишчә native speakers дип әйтергә була, носители языка. Икенче төркем, ул аның капма каршысы телсез, саңгырау татарлар, алар татарча аңламыйлар, белмиләр. Аларның татар исемле, аларның килеп чыгышы татарлар, әтәниләр бәлки, бабалары татарлар, ләкин алар татарча аңламыйлар, татарча белмиләр. Һәм иң күп өлеше минемчә бу татарча аңлаган, ләкин сөйләшмәгән татарлар. Менә шул татарча аңлаган, ләкин сөйләшмәгән татарларны минемчә бурып җибәрергә була татарлык ягына. Аның төрле сәбәпләре бар. Алар да бер төрле түгел. Кемнеңдер лексикасы җитми, кемдер ояла, кемнең тәҗрибәсе җитми, кемнеңдер минеке шикелле мишар акценты бар. Кемдәдер анда Сибир татары, аларның үзләренең сөйләшләре, алар тартыналар, оялалар. Менә беренчедән бу татарча аңлаган, ләкин сөйләшмәгән кешеләргә ничектер этәреп җибәрер өчен мотивация кирәк. Икенчедән аларга карау толерант булырга тиеш. Ягъни ул дөрес сөйләшмәсә дә, ләкин татарча сөйләшә. Өйрәнсен, күпмедер вакыттан соң шулай сөйләшә, аның теле шумарыр, камилләшеп китер. Әмма ләкин менә ул татарча аңлаган, ләкин сөйләшмәгән кешеләрне әкрен генә нидер шул тел хәрәкәте мәгънәдә ничектер бу үзебездән тора, аларны шул татарча сөйләштерергә кирәк, телләрен ачтырырга кирәк. Шуңа күрә тагын менә инде бер проект белән мин шөгыльләнәм. Анда мин генә түгел, әлбәттә башка кешеләр дә бар.
Ул да булса татарча аралашу клубы. Әле ул бер генә. Ләкин мондай клублар һәр район сайын, һәр китапхана сайын, һәр мәчет сайын, һәрбер җирдә менә шул татарлар җыелышып, чәй ичеп, ничектер бер-берсенә татарча эшләп китәргә ярдәм итә торган клублар оештырырга кирәк. Алар зур булырга тиеш түгел, анда 200 кеше, 100 кеше түгел. 15-20 кешелек клуб булсын, чөнки һәрберсе сөйләшергә тиеш, һәрберсе тыңлап утырырга гына түгел, ягъни ничектер аралашырга мөмкинчелеге булырга тиеш. Менә бу клуб безнең инде 2 ай эшләп килә. Сез дә аның турында язып чыктыгыз. Бик кызыклы кешеләр килә. Бигрәк тә инде менә Җиттебәктән килгән татарларыбыз безнең Нефтеюганскидан менә шул клубка йөриләр. Аннары Киров өлкәсеннән, Красноярскидан, Марилдан бу татарлар күчеп килгәннәр Казанга, Татарстанга, монда татарлар дип. Ләкин киләләр, татарча сөйләшүчеләр юк. Хәтта мин бер мәҗлестә булганым бар. Бер абзый Кыргызстаннан күчеп килә, гаиләсе белән пенсиягә инде якынлашып килгән, 50 яшьтәгеләр бер абзый. Ул 2 ел сөйләшергә кеше булмады ди. Ягъни бөтен туганнары Кыргызстанда калган, монда бер туганы күршеләре, белешләре юк. Менә шулай ни татарча, ни русча сөйләшергә мөмкинчелеге юк. Әлбәттә инде аннары эш табып, кирип китеп, ничектер бу кузгалган. Ләкин менә безнең бит мондый кешеләребез күп. Алар Татарстанга киләләр икән. Аларга менә татарлыкка кертеп җибәрергә ниндидер бер чаралар кирәк. Инде татарлыкка кертеп китү дигән сүздән мин татар теленә димәм, татарлыкка дидем. Ни өчен? Чөнки менә бу тәҗрибәдән күренеп тора. Сорау бирәсең, син нинди татар композиторлар беләсең? Белмиләр. Икене-өченә әйтәлмиләр. Син нинди татар язучылар беләсең? Икене-өченә хәтта кайберләр берендә әйтә. Тукай, бетте, Тукайдан башка беркемдә әйтәлмиләр. Ягъни менә бу татарлыкка кертеп җибәрер өчен ниндидер ликбез булдырырга кирәк. Инде терминнар мәсьәләсенә киткәндә, мин сөйлим дә сөйлим, сез сораулар бирәсең ничек? Менә клублар турында сүз барганда, менә сез нәмли киңәш бирергә, клуб ачарга теләгән кешегә нәрсә кирәк монда? Нәрсә эшләргә кирәк? Ну, андый мөрәҗәгатьләр дә хәтта булды. Благовещенск шәһәреннән бер кеше яза безнең төркемгә инде. Бу татар, күптән түгел 8 ел Благовещенск шәһәренә күчкән, бу Амурская область. Менә мин дә татар телен өйрәнергә телим, ничек нәрсә эшләргә. Әйтәм, бер 3-4 татар тап, ниндидер бер кафега барып шулай танышыгыз, һәм дә үзегезгә максат куегыз, татарча гына аралашырга. Әлбәттә, сүз татар, ягъни рус сүзләре кыстырмыйча гына сөйләшү бик кыен. Бигрәк тә инде кемнең тәҗрибәсе юк, кемнең анда лексика ярлырак булган очракта. Ләкин ватып сындырып булса да, ничектер татар телен куллана башларга кирәк. Һәм дә инде моның өчен ниндидер махсус айрым биналар да кирәкми. Ниндидер кафега барасың, анда чәйме, нәрсәмедер аласың һәм әкрен генә сөйләшә башлыйсың. Шунда инде төрле кешеләр килгәч, аларның тәкъдимнәре була. Булай эшләп карыйк, тегеләй эшләп карыйк. Мәсәлән, безнең киноклуб дисәң инде бик пафослы була, бик зур була. Ләкин шундый бер чара, без инде мультфильм карыйбыз да, кыскаметражлы мультфильм карыйбыз да, ул телсез, русча да, татарча да түгел, инглизчә да түгел. Аны карыйбыз да, аның буенча фикер алышабыз. Татарча уеннар уйныйбыз, мафия уенын уйныйбыз. Монда инде кемнең нинди сәләтләре бар, монда төрле. Иң мөһиме башлап җибәрергә һәм инде аны дәвамлы рәвештә җыелып, менә шулай эше барырга кирәк. Менә без яшәүдәбез бит татар теле, шул чүп сүзләр белән чуарланган, чит ил сүзләре белән дип, чынлыкта менә фәнни тикшеренүләр дип әйтик инде нәрсәне күрсәтә менә шул өлкәдәге күзәтүләрне белән татлар. Менә бүгенге көндә татар теле язма корпусы дигән бер проект бар, аны инде компьютер белгечләре эшли, лингвистлар эшли дип аңладым. Мин ул кешеләр белән таныш булмасам да, ул проектка бик кызыксыну белән карадым. Алар инде төрле мәгълүмат чыгынакларыннан текстларны алып, статистикаларын тикшереп, аларның максатлары татар теленә
техник машина тәрҗемәсе булдыру. Шуның өчен эшләнгән эш булаларның. Ягъни электронный переводчик, ягъни машинный перевод ясар өчен, машина тәрҗемәсе ясар өчен. Һәм дә анда менә аларның статистика бар. Шул статистикага килгәндә билгеле бер факт бар. Бу лингвистикада 350-400 сүз нинди генә тел булмасын, шул телнең 80% лексикасын тәшкил итә. Менә татар телендәге исемнәрне генә булса да алсак, менә 500 исемлекне алдым, исемнәрне алдым, һәм дә монда беренче шул куандырды ки алынма сүзләр күп түгел. Алынма дигәндә мин монда рус теленнән кергән сүзләрне күздә тотам. Ягъни мәсьәлә, анда тaqdim дигән гарәп теленнән кергән сүзләр, алар татар теле булып беттеләр инде. Ягъни революциягә хәтлек бу сүзләр татар теленнән кергән. Әмма ләкин бу совет заманында рус теленнән кергән халыкара терминнарны алсак, алар шактый күп түгел. Һәм шул да күзгә ташлана, бу сүзләр күбесе идарә итү белән, дәүләт белән бәйле мәсьәләләр, сәясәт белән бәйле сүзләр. Менә алыйк 10-нчы ешлык буенча частотный словарь. 7-нчесе район, 10-нчысы республика, президент, совет, министр, спорт, процент, программа. Беренче исемлекне карасак, менә беренче 10 урында нинди сүзләр иң еш кулланылган? Ел, кеше, көн, татар, авыл, район, бала, халык, республика. Менә бу 10 сүздән икесе генә рус теле аркылы кергән. Әлбәттә, менә монда халык сүзе бар, бәлки моның этимологиясы төп татар сүзе дә дип нитәр, әмма ләкин аны гарәптән дә кергән дип вариантлар бар. Без буларны бигин татар сүзләре дип кабул итәбез, ул телнең закончалыкларын алган сүзләрне. Ә менә шын рус сүзе дип әйтә торган нинди рус сүзе дип әйтә торган нинди сүз бар? Һәм ул ничәнче урында? 48-нче ешлык буенча бу совет сүзе. Совет сүзе аны да халыкара термин, рус теленнән кергән халыкара термин буларак әйтергә була, ләкин менә бу безнең дәүләт советы дибез, аннары шәһәр советы буларак, минемчә бу рус теленнән кергән сүз. Беренче 50 сүзгә керә. Инде башка сүзләргә килгәндә система, ягъни фән, мәдәният белән булган сүзләр шулай ук очрый бу сүзләр арасында. Ягъни мәсәлән театр кебек сүз, нара тагын идарә итү белән директор, команда, проект, һәм шундый кебек шундый сүзләр. Мин нәрсә өчен моңа игътибар итәм? Ягъни менә бу тәрҗемә мәсьәләсендә шундый сүз бар, ничек аны татарчага тәрҗемә итәргә кирәк иде дигән сораулар туа. Әмма ләкин кайбер сүзләр алар бик сирәк очрый. Бик сирәк очрый, елына бер анда булсын, анда 2 елга, бәлки 10 елга бер тапкыр тәрҗемә иткәндә кирәгеп чыга торган сүзләр. Шуңа күрә менә бу ешлык, частотный ешлык сүзлекләрен карап, аларның арасында нинди сүзләр безнең телебезгә тәэсир иткәннәрен сайлап алып, алар турында уйланырга беренче чиратта кирәк дип уйлыйм. Нинди сүзләрне менә тәкъдим итәргә кирәк дип бу исемлектән чыгып әйтергә була? Нинди сүзләр тәрҗемәсен эзләргә кирәк? Мәсәлән, мин үзем гарәп фарсы телендәге илгәре татарда булган алынмалар сүзләренә кире кайту ягында. Мәсәлән, советны тәкъдим итәргә кирәк дисә. Менә хәзер төгәлми сезгә советны ничек тәрҗемә итәргә. Нинди сүзләр тәрҗемә итәргә? Мәсәлән, мин үзем еш кулланыла торган сүзләр дип, шушы исемлектән чыгып нинди сүзләрне кулланырга, тәрҗемә итәргә, тәрҗемәсенә кайтырга кирәк дип. Син тәкъдим. Мәсәлән, закон сүзе әлбәттә монда синоним буларак аны канун, менә закон урынына канун куллансак, мәсәлән, чуаш телендә бик кызык бит, аларда такталарда патшалык дип язган. Мин әлбәттә патшалык дип әйтмим, анда министрлык дигән сүзләрне, директор сүзе кулланыла. Монда менә
директоры белән рәис сүзе алар икесе янәшә баралар. Рәис сүзе күбрәк кулланыла, директор анардан соң бара. 110-нчы урында рәис сүзе бара, 111-нче урында директор. Әлбәттә, синонимнар кирәк булганда, бөтенләй ул сүзләрне кулланмыйча булмыйдыр инде. Чөнки гел бер сүзне генә җөмлә сайын анда сүз сайын кабатлап булмый. Әмма ләкин менә теге төпченеп, менә ниндидер әллә нинди исемлекләр, исемнәрен татарча ничек була икән дип, ул кирәк тә түгел. Ягъни миңа анда Гөлбадранмы анда ниндидер әвернә чәчәклеләр булмавы, ул тормышымда кирәгерме, юкмы белмим. Булсын ул сүзлекләрдә, әмма ләкин аны ничектер теге чыгарып, аның турында, андый сүзләр турында бәхәсләр куертудан күп файда булмас. Ә менә бу еш куллана торган сүзләрне бәлки тәрҗемә итеп, яисә аларның вариантларын булдырсак, ул барыбер безнең телебезгә ничектер бер төсмер, милли төсмер бирә. Һәм дә шунда онытмаска кирәк. Тел бит ул кешенең фикерләвенә тәэсир итә, менталитетына тәэсир итә. Шуңа күрә инде без татарлар, мөселман, шәрык дөньясына бәйле халык. Шул 1000 елдан артык без бу дөнья эчендә торабыз. Башка төрки телләргә, башка мөселман халыкларына якынрак булыр өчен, менә бу минемчә иске сүзләрне кайтарсак, кулайрак булыр дип уйлыйм. Тагын бер мәсьәләгә кагыласым килә, ул һөнәри терминнар мәсьәләсе. Мәсәлән, безнең бу татарча ничек төркемендә бер сорау килеп чыкты, юл кагыйдәләренә кагылган терминнар мәсьәләсе. Берсе әйтә, шулай тәрҗемә итәргә кирәк, берсе әйтә, тегеләй тәрҗемә итәргә кирәк. Әмма ләкин мондай тәрҗемәләрне махсус профессионалларсыз тәрҗемә итеп булмый. Чөнки юл кагыйдә терминнары алар административ кодекс белән бәйле, ягъни алар юридик терминнар арасына аларны кертергә була. Юридик мәсьәләләргә, терминнар мәсьәләсенә килгәндә, аларның тәрҗемәсе бер төрле генә булырга тиеш. Чөнки монда бу хәл итүче мәсьәлә. Икътисадта да шулай. Мәсәлән, үзем икътисад белгече. Мәсәлән, бар доход сүзе, выручка, маржа, прибыль, EBITDA кебек терминнар бар. Икенче якта расходы, издержки, себестоимость, убытки. Менә шул сүзләрне тәрҗемә иткәндә, мәсәлән, гел чыгым, керем дип генә тәрҗемә итәргә ярамый. Чөнки профессиональ текстларда, һөнәри текстларда алар аерылып торалар. Аларны төгәл билгеләргә кирәк. Әмма ләкин гомуми текстларда алар бер-берсенең синонимы була ала. Табыш, файда, керем, анда шундый сүзләр бер-берсен алыштыра ала. Ә менә һөнәри терминнар булганда, ягъни ниндидер компаниянең финанс халәте турында язылганда, ул терминнар төгәл билгеләнергә тиеш. Һәм моны төгәл билгеләр өчен, аның нечкәлекләрен күздә тотыр өчен, монда инде менә шул профессионал икътисадчылар, сәясәтчеләр, юристлар, мөхәндисләр, анда менә һәрбер өлкәдә шул профессионалларны җәлеп итеп эш итәргә кирәк дип уйлыйм. Фигыльләргә килгәндә менә безнең татар теле ни дәрәҗәдә шуарланган, алынма сүзләр белән? Менә татар телендә иң шул кызыгы 200 фигыльләр, алар бөтенесе дә татар фигыльләре. 192-нче булып бара планлаштырырга дигән фигыль. Аннары финанслау, ремонтлау, программалау, формалашу, активлаштыру һәм эвакуацияләү дигән ниләр, менә эвакуацияләү 709-нчы урында. Бу фигыльләрне алыштырырга була әлбәттә, әмма ләкин сүз сөрешенә карап, ягъни контекстка карап тәрҗемә итәргә кирәк. Әлбәттә, әгәр дә ул ниндидер юридик яисә икътисади, ниндидер һөнәри термин икән, аны вариант буларак калдырырга була. Әмма ләкин фигыльләр белән безнең, минемчә, хәлләр түзәрлек, яхшы. Менә инде исем белән сыйфатларга килгәндә, монда барлап карап чыгарга була.
yani kimningdir анда тәгәрмәшне ничек ямарга анда дигән сорау туа икән, никадәр бу мәсьәлә әһәмиятле. Бәлки әһәмиятледер дә, әмма ләкин минемчә бу телнең халәтенә бик тәэсир итергән мәсьәлә. Менә телгә тәэсир итүнең төп коралларының берсе әйтелә инде сүзлек дип, менә шул уңайдан син күзәтүләрен уртаклашасы килгән иде. Менә бу тәгъбир сүзенең презентацияны тәкъдим итү термины синеңчә кайчан кереп киткән? Ну, мин мәсәлән аны бу русча, татарча, иҗтимагый сәяси сүзлек чыкканнан бирле күзәтә башладым. Бу сүзлекнең 82нче битендә презентация тәкъдир итү дигән менә сүз күзгә чалынды да, һәм шуннан соң матбугаттарда күренә башлады. Бу сүзлекне төзүчеләр арасында бу беренчедән Ринат Абый-Харис җитәкчелегендә эшләнгән сүзлек Дәүләт Советында, һәм дә инде монда безнең остазларыбыз, тел белгечләре Фуат Абыганиев, Илдар Низамов, Флора Тарханова һәм дә башкаларның менә исемнәре төзүчеләр арасында бар. Әлбәттә, мондый хата диеме инде менә шундый сүзләрнең кирип китүе минемчә аны хәтлек куркыныч хәл түгел, чөнки тел үзгәрә торган әйбер. Ул презентация сүзе рус теленә дә әле кергән генә иде ул вакытта. Ягъни әле аның семантикасы, аның рус телендә дә кулланышы ул вакытта билгеләп бетмәгән. Әмма ләкин тәкъдир итү сүзе әлбәттә аның бу семантикага кергән яклары бар. Ягъни кадрләү, аны тәкъдир итү сүзе аның киләчәген билгеләү мәгънәсеннән дә, ягъни тәкъдир сүзенең татар телендәге язмыш сүзе мәгънәсе белән дә бәйле мәгънәләре бар. Әмма ләкин менә бүген каралды, тәкъдим итү монда кулайрак, тәңгәллерәк килә, һәм шуңа күрә инде сүзлекләр алар үзгәреп тора, сүзлекләрне аны тел үзгәрү белән бергә төзәтергә, үзгәртергә кирәк. Әгәр дә без Совет чорындагы 40-нчы, 50-нчы, 60-нчы елдагы чыккан сүзләрне карасак, аларны русча, татарча сүзлекләр дип әйтеп тә булмый. Алар русча сүзлек диргә була. Банк, авизо, капитал. Аны ник тәрҗемә итеп торырга. Ләкин бу 90-нчы елларда менә мондый сүзлекләр ярдәмендә инде шактый сүзләр кире кайтты. Телебез бераз ул рус теле аша кергән терминнардан арынды. Әмма ләкин бу процесс дәвам итә. Һәм дә инде бу процесслар дәвам иткәндә бездә ничектер катнашырга тиеш журналистлар, тел белгечләре. Һәм дә икенче ягы башка телләрдәге процессларга да игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, төрки телләрдә, анда казах теле, кыргыз теле, алар шул ук Совет чорында рус теленең тәэсиренә шактый дучар булдылар. Башка төрки телләрдә нинди процесслар бара, игътибар итик. Бер-беребезне аңлар өчен бу терминнарны бәлки алар белән бергә дә ничектер эшләргә кирәк. Ягъни алар белән бергә булмаса да, аларның бу телчеләре, тел белгечләре нинди нәтиҗәләргә килгәннәрен, бәлки уңай вариантлар аларда бардыр. Мәсәлән, бүген менә бу очрашуда да яңгырады йөкләү, интернеттан алу, русча әйткәндә скачать, загрузить сүзе. Менә анда гарәп телендә тахмил, ягъни шул ук инглизчәдән калька, төрек телендә иңдерү сүзе, индерү, ягъни бездә татарда да иңдерү сүзе бар. Әлбәттә, монда бәхәс булырга мөмкин. Тел бит ул шундый нәрсә, аның ничек борылып киткәнен һәм дә ничек халык кабул итер, ничек кабул итәчәген без белмибез. Әмма ләкин төрле вариантлар булсын. Монда күпмедер дәрәҗәдә мин тел анархиясы димим, әмма ләкин ничектер бер шундый катгый катып калганлыктан да әз генә китергә кирәк. Ягъни бераз монда татарча ничек була гибкость.
Yumuşağırak Yumuşak kararı gerek. Bunda katlı bulmazsa gerek. qatli bulmazka kerak. Şolay da buna bir Til üstüge tiyiş. söz sorau ne sebepli buna dil tatar dili şunu yorma halinde kalgan. Biz mesela bu terminalda qarasak da mana siz deytdiniz aytmayman, umumiy kullanılışdagi so'zlar tatarcha bo'lgan, alsa biz bekshot, ammo biz oz g'ana butun ülkəyə bir professiya kirib ketəriz ekan, biz ham da tatar tilindən birinchilikda kullanmak, birinchilik bo'lmasa da indi bek zo'r qiyinliklar barligi keladi. Şoluq masalan iqtisodda misol keltirib ko'rsatdingiz. Mana ne sababli ol shulay? Bizda bo'lmagan ülkə tugul bit indi masalan tatar ömür boyu söhbət etgan deymiz biz. Nega onun so'zlari mana ozmi yoki durust qo'llanilmaymi? Menimcha bunda turli sabablar bor. Birinchidan umumiyroq sabab olsak, biz ko'rib turamiz bugungi kunda g'arb dunyosi, ya'ni Avropa, Zapad ol üstünlük ite. Hem de bu üstünlük ite bütün ülkelerde de tesir ite. Yani bu siyasi proseslerge de, bu içtimai proseslerge de tesir ite. Hem şul içtimai siyasi iktisadga da tesir ite. Avropa sentrizm diler bütünde. Bu soňgy 200 yıl içinde şakty bu özgerdi. Avropa sentrizm arta bardı. Amerika Koşma Ştatlары şuluk tesiri arttı. Hem de indi bu içtimai siyasi hem de iktisat ülkelerinde bolgan tesir ol tilge tesir etmeyecek kala almay. Yani turmuşta ol бар eкен, demek tilde de olacakla. Turmuşta bolgan әйберләр tilde bulmayacak kala almay. Şuna göre indi halkara terminleri, bu prezident, anda ministr, sport, programma, ministerlik kebek sözler alar bütünüsü şul neden Avrupa'dan kirgen sözler, Rus tili arkalı kirgen, ama lakin Avrupa'dan kirgen sözler. Bu birinci. İkinciden hatta Garap tili bitinde bu Kur'an tili deybiz, Garap tili ol anda dünya külem tillerinin birisi. Hatta anda da şu Avrupa'dan kirgen sözler var. Yani Garap ekvivalentları yürümey, ya ise tabamaganlar, ya ise alarga şulay oңай bolgan kirip ketken Avrupa'dan kirgen terminler var. Bu birinci. İkincisi, Sovet zamanında nechiktir tege siyasi sebepler bilen dinden yiraklaştırayık deyip, hatta Ruslaştırу siyaseti bir halk buldurabız deyip Sovet zamanında bu mahsus işlengen işler deyip beyelim. Yani bu Garap farsı alınmalarından mahsus tilimizni mahrum etkenler deyip bileyim. Bu görünüp durur sözlüklerde 40-30 yıldagi sözlüklerde tatar sözlerin birme-bir Rus sözlerine alıştırıp barılgan. Endi bu 90-cı yıllarga kelip jetkende şakty bu bizning tilimizga ta'sir etdi. Hem de endi bu tilimizning kullanuu dairesi şakty kısıldı. Edebiyat, sanat, siyasat yok, iktisat yok. Lakin kay bir rayonlarda men bilgenimçe 50-90 yıllarga hatlik делопроизводство, bütün dokumentlar tatar tilinde barılgan. Aktanuş rayonunda mesela men bana әле очраган. Bugün ул да yok. Ama lakin indi monday prosesler бар ekan, biz kimdir derecede anın közde tutup onu özgertirge tırışırga tiyişbiz. Yani bu bizning kelechagimiz. Agar da biz tilimiz turunda oylamasak, bizning balalarımız nendey tilde ishlashar ekan? İngliz tilindemi, Rus tilindemi? Tilni saqlab qolarga kerak. Bizni aytalar endi mana din, o'z ang, anda tarix alar butunisi de bizga kerak, tatarlikni belgilay. Ama lakin menimcha tatarlikni birinchi chiratda, birinchi olarak belgilaydigan bir ol til. Tilimiz. Şuna göre til meselesine tüp ihtibar olarak deyishimcha. Agar da kishi nendayda bo'lsa, so'zning tarjimasini topmay ham
авырлык кичерә икән, ниндидер яки бүтән тәрҗемәгә булмаса, бүтән өлкәгә кагылышлы билгә бәйле проблема кичерә икән, менә нәрсә тәкъдим итәргә була бу кешегә хәзер? Нишәлгә кирәк? Ну, әлбәттә, менә бу сезнең проектыгыз менә ниндидер бер площадка булырга кирәк. Һәм дә бу мәйданда фикер алышу һәм дә ниндидер бер чыганак буларак куллана торган мәйдан булырга кирәк. Интернетта минемчә әле бу хәл ителмәгән мәсьәлә. Ләкин сүзлекләргә килгәндә дә бүгенге көндә сүзлекләр җитәрлек дәрәҗәдә басылмый. Ягъни татар теленең аңлатма сүзлеген алыйк, ул анда 80-70 елларда чыккан сүзлек бар, 3 томлы. Бүгенге көндә ул сатуда юк. Һөнәри терминнар буенча сүзлекләр айрым-айрым кечкенә генә сүзлекләр илгәре чыгаралар иде. Аны сүзлекләрне булдырырга кирәк. Һәм әлбәттә инде электрон кушымталар интернет, Android, анда iOS өчен гомумән анда компьютерда куллана торган сүзлекләрне бушлый таратыла торган сүзлекләр кирәк. Мәсәлән, миңа үземә Lingva, Ebilingva компаниясының татар телендәге булган сүзлеге ошый. Шактый бай, иске сүзләр дә кергән, вариантлар күп. Һәм дә аны мин компьютерда кулланам, ләкин аның Android өчен дә вариантлар бар. Әмма ләкин ул түләүле. Менә ул түләүсез шундый ниләр булса, минемчә кул астында минут сайын анда интернетка кирепме, телефоныңа куепме, компьютерыңда ачыпмы, менә шундый бер гел кул астында анда әйбер булырга тиеш. Әлбәттә инде әгәр дә ниндидер булмаган терминнар, татар телендә булмаган терминнар, менә бүгенге шикелле тел комиссиясы да каралып, бәлки шул халыкара терминны калдырыргамы, яисә инде яңа термин уйлап чыгарыргамы, бу монда төрле вариантлар була мөмкин. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.